тагын бер кат инанасың. Халкымны сөймеше мөмкин түгел. Аның кылган гамәлләре, иткән изгелекләре этәрә моңа. Без Урал тауларын узып, Сибир каласы Төмән шәһәренә килеп җиттек. Безне матур кояш нурларына чумган, алтын көзнең төсле яфракларына уранган кала елмаеп каршы алды. Сәяхәтебезне Тура елгасы буеннан башларга булдык. Әллә бу якларга күптәннән киләсе килгәнгә, әллә халкы артык кунакчыл булганга без бик күп очрашулар билгеләдек. Көтелмәгән матур күренешләр, вакыйгаларның да шаһиты булдык. Шуларның берсе 2нче Бөтен Россия татар фольклоры фестивале түгәрәк уен. Гаҗәп тамаша. Шәһәр үзәгендә аллы-гөлле күркәм милли киемнәребездә милләттәшләребез бер зур түгәрәк ясап җитәкләшкән. Әгәр Сибир иле Бөтен Россиядан җыелган халкыбызны берләштереп, җитәкләштерә алган икән, димәк ул зур хөрмәткә һәм игътибарга лаек. Без нәкъ менә шушы урыннан Төмән өлкәсендә яшәүче халкыбызның яшәешенә чумарга булдык. Аның тарихына килгәндә, безгә ярдәмгә Төмән дәүләт университеты профессоры, филология фәннәре докторы, шушы төбәкне өйрәнеп язылган күп кенә хезмәтләр авторы Хәнисә ханым Алишина алынды. Biz her vakit daimi rəvişdə galimlər, biz az-sızıqlab әйтеп узабыз. Biz mında jirli халык, коренной халык, Сибир татарлары. Чөнки Урал тауларынан башлап, Ирак көнчыгышка кадәр бер генә халык үзенең дәүләтен төзи алган һәм ул дәүләтне кулда тоткан ничә гасыр буе ул Сибир татарлары, Сибир ханлыгы һәм үзебезнең патшабыз Кучум ханыбыз булган. Без дәүләтле халык элек-электән. Бу җирдә без килмешәк түгел. Шуның өчен мин сезгә Булат Сөләймановның сүзләрен дә дәлилләп әйтеп китәм. 20нче гасырның ахырында Казанда укып, Сибгат хакимнәрдән яхшы юлламалар алып, китап чыгарды. Һәм ул китабына девиз итеп булай дип язды. Мин төп Сибир татарымын чыгышым белән. Гомер сөргән монда ата-бабаларым. Чал иртешнең үзе кебек борынгыдан яши монда татар балалары. Без горурланып әйтәбез. Без татарлар, без татар балалары. Айрым Сибир татарлары дип без ярым очракларда гына әйтәбез. Тулаем алганда без зур татар халкы. Төмән дәүләт университетында 1993 елдан татар теле һәм әдәбияты бүлеге эшли. Мондагы җитәкчелек бу бүлекне ачуга үзе этәргеч биргән. Вокруг Тюмени очень много татарских селений. Төмән тирәсендә татарлар яши торган районнар күп. Мәктәпләрдә ана теле укытыла. Димәк, татар теле укытучылары кирәк дигән сүз. Без татар мәктәпләренә кадрлар әзерләргә булдык. Безнең студентлар алар чын мәгънәсендә татар милләтпәрвәрләр. Үз телләрен яраткан өчен керәләр. Русча сөйләшеп килгәннәре, татар телен яратып кандидат наукта булып куялар. Люди заинтересованные, творческие, люди, которые очень любят. Кызыксынучан, иҗади, үз эшләрен бик яратучы кешеләр эшли бу бүлектә. Ана телен, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклап калуда зур эш алып баралар. Без укытучыларыбыз һәм студентларыбыз белән дә горурланабыз. Безнең галимнәребез күп. Алар гел Татарстанда яшәгән. Төмән җирендә туып, Казан дәүләт университетында 50 ел буе укытып, филология фәннәре докторы булып, академик булып эшләүче Диляра ханым Тумашева булай дип әйтә. Халык үзенең телен сакларга тиеш. Менә бу диалектлары, шивәләре югалырга тиеш түгел. Чөнки диалект ул әдәби телебезнең чыганагы, төп чыганагы. Беренче чиратта тел сакланырга тиеш фольклор әсәрләрендә. Хәзер бөтен Россиядан безгә фольклор фестивальләр килә, фольклор ансамбльләр килә, катнаша, үзләренең гореф-гадәтләрен күрсәтә. Һәм шушы әсәрләрдә татар теле чагылып ята. Һәр төбәкнең үз диалекты бар, үз сөйләшләре бар. Әйе, бөтен Төмән өлкәсендә түгәрәк уен фестивале гөрли. Монда чын мәгънәсендә милли фольклорыбызның үрнәген күрергә була иде. Без зур халык, матур халык, көчле халык. Без дөньяда иң көчле халык. Шуңа күрә без горурланабыз бергә булуыбызга. Bu indi менә дуслаштыра, наверное, очраштыра бу фестиваль. Без халыкның тарихын белергә тиеш, халыкның иҗатын белергә тиеш, кызыксынырга тиеш. Буыннан буынга күчерергә тиеш. Бу фестиваль татар халкын берләштерү өчен кирәк. Татарлар бергә берләшсә, дөньяда була. Түгәрәк уен фестивалендә катнашучылар Тубыл, Ялутыр шәһәрләрендә, Түбән Тауда районнарында чыгыш ясадылар. Халкыбызның рухын күтәрү аның төп максаты иде.
Biz аны уздырабыз, татарның дәрәҗәсен күтәрергә. Без эшләгән эшләрне бер кем буш эшләй алмыйбыз. Без ул эшләрне бүтән кешегә калдыра алмыйбыз. И татарның дәрәҗәсен күтәрәбез, чтобы татарлар безнең әйбәт торсын дип әйтәм. Төмән өлкәсе татарлары конгрессы бик күп матур гамәлләр башкара. Әлеге фестивальдә аларның тырышлыгы белән уздырыла. Билгеле яшь буын оешмасы да читтә калмый. Дини бәйрәмнәр, спорт уеннары, төрле мәдәни чараларны яшьләр даими оештыралар. Алар аңлыйлар, что безнең культурабыз кирәк. Шуның өчен минем янымда 22 яшь кеше сәхнә түрендә концертлар, 2 сәгатьлек концертлар куеп, авыллар буенча яшәп нитеп йөриләр. Шуның белән мин аларга бик зур рәхмәтләремне белдереп, шулай минем янымда булганнары өчен күбәерләр дип уйлыйм. Амин. Киләчәк яшьләр кулында. Халкыбызның рухи дөньясы баясын. Нәкъ менә шушы сүзләрне алга алып, Төмәндә 1990 елда Яңарыш өлкә газетасы чыга башлый. Бүген инде ул күп сынауларны узган, үз канаты астына чын иҗади кешеләрне, галимнәрне, язучыларны туплаган, аягында нык басып торучы басма. Яңарыш газетасының барлыкка килүе халыкны бик котыртты, бик дәртләндерде. Әйме, Яңарыш битләрендә берничә дистә кеше үзләренең каләмнәрен чарлап газетка яза башладылар. Әйме. Газетаның галимнәре, чемпионнары, 100дән артык хәбәрчеләре, ә иң мөһиме укучылары бар. Менә мин очрашып йөрим күп кенә мәктәпләргә барып, учебный заведениене попригвашник как спортсмен. Университет, там татарское отделение, анда часто очрашып. Конечно, Яңарыш дает патриотическое воспитание для молодежи. Дөрес, Яңарыш үз битләрендә төрле тармакларны яктырта. Еллар узган сайын затлылана бара. Birinci numarımız Yaڭарышның 15 сентябрьдә 90 елда дөнья күрде. Аның birinci редакторы булып Азат Сагитов билгеләнде. Ул безнең инде авышакларны да үткәрде. Аның янында үзенеке булды, якыннары, дуслары, фикердәшләре дә булды. Ул безнең янымызда 15 ел буена бергә эшләдек аның белән. Ул безне коллективны өйрәтеп китте, аякка бастырды газетны, кешегә хезмәт итте, бүтән җанын биреп, хәзер инде без аның эшен дәвам итәбез. Алла язса, киләсе көннәрдә Яңарышыбыз матур булып чыксын, күп битле булсын, шуңа ышанабыз. Төмән өлкәсендә 1999 елдан Ак Калфак журналы да чыга башлаган. Аны өлкә татарлары конгрессы һәм Ак Калфак хатын-кызлар оешмасы җитәкли. Хатын-кызлар журналы итеп без аны оештырып җибәргән идек, аннан соң гаилә журналы дип атыйбыз. Гаилә журналы гына түгел, ул иҗтимагый сәяси, әдәби, нәфис журнал. Анда бүтән тема безнең милләтебезнең язмышына, тарихына, бүгенге хәленә, bu tırmışqa münasebetine qarata barlıq türlü materiallardan da urnaşdırırlar. Ama indi менә безнең халкыбыз бик яратып укый хәзер. Ак Калфак журналы өлкәдәге татарлар тормышында булган бер генә чарадан да читтә калмый. Гаиләләрдә шундый рух тудырырга кирәк. Шушы халык авыз иҗатын сакласыннар, үзләре торгызсыннар аны. Әбиләреннән, бабаларыннан калган сүзләрне югалтмасыннар, балаларына тапшырсыннар. Менә шушы җәһәттән караганда бу фестивальнең роле бик зур. Икенче бөтен Россия татар фольклоры фестиваленең гран-при бүләгенә лаек булган әлеге шатыр-шатыр балалар төркеме Төмән өлкәсенең Шыкша авылыннан. Гомумән, өлкәдә ана телендә тәрбия бирү, мәдәниятен, гореф-гадәтләрен саклап калу кебек күркәм эшләр алып барыла. Төмән каласының үзендә этнос балалар үзәге бар. Аның төп максаты
татар балаларны туган татар телгә өйрәтү. Һәман нәрсәң 5 елдан соң, 5 ел без инде татар балалары, төрки халык татар балалары үзәге дип санадык. Һәман нәрсәң 5 елдан соң башка милләтләрдә балаларын үз туган телләренә өйрәтәсләре килә башлагач, өлкә администрация безне сорады этноска әверелергә. Истә тотып, что безнең Төмән җирендә иң зур милләт руслардан соң татар милләте. Шуңа күрә без әлбәттә эшебезнең иң зур өлешен татар балалары белән эшләүгә багышлыйбыз. Себер, газиз туган ягым, мактанырлык гүзәл җирләрем, үтәлмәслек кара урманнарым, ишеп туймас татлы суларым. Күңелебезгә бу очрашуның матур хатирәләрен салып кабат юлга кузгалдык. Төмән өлкәсендәге район авылларының да яшәешен күзәтәсе килде. Без Түбән Тәүде районында. Ул 12 татар авылын берләштерә икән. 1400 елында уже монда татарлар, Себер татарлар дип әйтәбез, алар урында историялар язылганнар, алар бар. Инде Казан яктан күчеп килгәндә, бу Столыпинский переселенчең күбрәк безнең халык килде, соңгы еллардан килде. Инде әйтергә була бик историясе, традициясе белән безнең бер канча бер дигән авыл бар. Безнең бар Тарман дигән авыл бар. Безнең бар Кидерле авылы. Безнең бар Кыскыркүл авылы. Андый менә инде бар яңа авылларда. Яңа авыллар уже безнең Казан яктан килгән татарлар белән основация ителгән. Андый авылларда бар. Монда безнең җирдә торган татарлар үзләре кеше алында төшермиләр. Инде пример китереп әйткәндә, безнең әле рус халыклары да әйтә, менә татарлар авылы чистарак та, алар эшлиләр дә, балаларын да воспитывать итәләр дөрес. Шундый эшләрне инде положительный примерлар белән китереп әйтергә була. Төмән өлкәсендәге сәяхәтебезне дәвам итәбез. Юлыбыз Түбән Тәүде районы Киндерле авылына. Анда килеп керүгә татар авылларына гына хас җан рәхәте айлы мәчет каршы алды. Һәм без әлбәттә иң беренче аксакалларга сүз каттык. Ничек яшисез? Халыкка яшәргә бүтән мөмкинлек бар. Ничек яшәргә, ничек тырышырга үзебездән бар булганда. Кем тели, ул яши ала. Эш бар, эшкә сүз әйтерлек тур хәзер. Көндән-көн эш күбәеп утыра. Әйе, без моңа үзебездә инандык. Авылларда иң мөһиме эш урыннары булу. Ә монда әнә нинди төрле каралтылары төзегәннәр. Эшләгенә. Яшь егетләр дә кайталар авылга. Чөнки кызыклы эш. Менә нинди яңа кармараздатчиклар алдык, үзе тиеп, үзе ашата. Яңа бик зур мега ферма корыла. 1200 башка. Анда барсагыз инде бик матур, бик күңелле эшлиселәр килә. Кругом ферма янында асфальт хәзер. Тапочка белән рәхәтләре эшкә йөрергә була. Сыерлар йомшак матрасларда йоклыйлар. Бик күп үзгәрешләр, бик күп. Авылны бик күтәрәләр. Авылларны ташларга ярамый. Аның халкы яшәеше нәкъ менә көзге төсләр кебек, якты, матур, төрле. Авыл безнең нигезебез. Авыл ныклы булырга тиеш. Әнә шундый уйнаклап торган атлары, дилбегәнен нык тотучы Ринат Насыров кебек хуҗасы булырга тиеш. Бу авылның рәхәт тынлыгыннан көчкә аерылып юлыбызны дәвам итәбез. Безне кояш нурларына туя алмыйча шаулап утырган иген басулар узатып кала. Көзге байлыктан күзебезне ала алмыйча сокланып барабыз. Төмән өлкәсендәге авылларның аралары ерак, 100 чакрымнан да ким булмас. Урманнар, сазлыклар күп. Кайбер юлларда әнә шундый чардуганнар очрый. Бу җирләрдә аларны астаналар дип йөртәләр. Халык бу урыннардан битарафлык белән узмый, туктап, теләп, хөрмәтләп китә. Шулай итсәң, юлың уңа дигән сүз йөри. Без дә туктадык һәм бу изге урыннар белән кызыксындык.
1394-95 елларда Орта Азиядан 336 шәйхнең Иртыш буйларына килеп ислам динен тарата башлаулары мәгълүм. Менә шул шәйхләр яткан астаналар бүген тарихи ядкар булып исәпләнә һәм саклана икән. 14 гасырда Орта Азиядан килсә, 15-16 гасырларда Казан ягынан да килә муллалар. Алар көчәйтеп җибәрә монда ислам динен. Тагын шуны әйтергә кирәк. Әгәр дә Казан татарлары булмаса, мондагы татарлар ассимиляцияга күптә бирешеп куер иде. Казан татарлары куәтләп тора монда ислам динендә, татар милләтен дә алар татар телен дә саклауга бер сакчылар булып торалар Казан татарлары. Шуның өчен без Казан татарларына күңелебездән һәр вакыт рәхмәт әйтәбез. Безне татар итеп саклыйлар. Белдегезме? Без бит коренной татарлар бик та аз. Шуның өчен без кечкенә генә милләт булырга теләмибез. Без зур милләтнең бер матур бизәге булып яшәргә телибез. Без Ямбай авылында. Монда инде тапшыруыбызда телгә алынган шәхес Булат Сөләйманов җирләнгән. Авылда шушы җирлекне өйрәнүче музей эшли. 1996 елны музей каршында милли моңнар ансамбле оешкан. Музейны оештырганда үзебезнең борынгы җырларны, үзебезнең халык җырларын, югалалар аларны җыештырырга, аларны яңадан өйрәнергә, аларны халыкка җиткерергә дип шундый максат белән оештырган идек без ул ансамбльне. Хәзер дә шулай без күбрәк җыештырабыз халык җырларын. Бүген алар безгә Булат Сөләйманов сүзләренә иҗат ителгән Себер гимнын башкара. Төбәкнең үз хәбәрчесе. Төмәндә милләттәшләребезнең яшәешен яктыртучы очрашулар тапшыруы булу күңелгә бик хуш килде. Без үз чиратыбызда аның авторы һәм алып баручысы, филология фәннәре докторы, профессор, чын милләтпәрвәр кеше Гөлсинә ханым белән очраштык. Менә 92 елны мин Төркиядә Себердән качып киткән авылларны таптым. Кантуган дигән фильм төшердем. Менә ул халыклар әле телләрен онытмаганнар. 20 гасырның башында киткәннәр, телләре Себер тел калган. Чиста, бездән чистарак сөйләшәләр. Әнә шулай телләребезне саклап бердән булырга. Илнең, дөньяның кайсы төбәгендә булса да, гел ватаныбызга омтылырга. Менә шулай битлек. Әйе, нинди генә язмышлар юк. Без иҗат кешеләре аларны эзләп, табып, кылган гамәлләрен халыкка җиткерергә тырышабыз. Дархан авылында яшәүче Зөһрә ханым Усманова мәсәлән, үз авылы тарихын барлаучы икән. Бу тарих туплау минем авылыбызга, халкыбызга, туган авылның халкына мәхәббәттән туган. Киләчәк буынга калдырырга язулар яздык. Җыйдым. Халкыбыз бик тырыш, үз көчләре белән хәзерге көндә даими менә хәзерге заманга карап да улларын төшереп яшәмиләр. Менә балыклы, тияле, ризыклы безнең авылыбыз әйме бәрәнке үстереп, хайван үрчетеп, үз көннәрен барбер дә халык күрә. Зөһрә ханымның әнисе үзенең хәер дугалары белән безне юлга озатты. Безне һаман да бер сорау кызыксындырды. Күпме татар авыллары барсың бу төбәктә? Без кабат Хәнисә ханым Алишинага мөрәҗәгать иттек. Беренче мәртәбә Россиядә
ревизия перепись населения 1897 елда була. Шул елда Төмән өлкәсендә 244 татар авылы булган икән. Ә хәзер 100 ел үткәннән соң 144 татар авылы калган. Димәк, бер елда бер татар авылы бетеп тора. Төмәнне дә татарлар салган. Тубылны да, Ялутыр шәһәрендә. Шушы Төмән өлкәсенең көньягындагы шәһәрләрнең нигезе борынгы татар авыллары. Хәнисә ханымның бик күп хезмәтләре Себер иле хакында. Ул халкыбызның горурлыгы. Үзенә түгел, барлык татар халкы өчен зур хәзинә булган әлеге хезмәтләрне башкарып чыгар өчен зур терәк гаиләсе булган аның. Мин бәхетле. Үз җиремдә яшим, үз җиремдә тудым, үз җиремдә яшәдем, укыдым һәм хәзер үз җиремдә эшлим. Ә кичләрен җырлашып утырырга ярата бу гаилә. Керимәле урманнарга, каеннар арасына, сөйлемәле сагышларым, саны тугач баласына. Дөрес, без әле Себер урманнарына кермәдек, созлыкларында йөрмәдек. Көз бик мул вакыт. Табигать анасы хөрмәтен чәчеп бирә. Мүк чиясен мәсәлән. Аны җыю һәм куллану хакында беләсебез килде. Мүк чиясен инде нәрсә дип әйтим. Мүк чиясе бигрәк тә морс дип әйтәләр. Рус телендә микән ул морс? Безнең телдә инде сок урынына эчемлек менә мунчадан чыкканда, булай сусаганда, шуннан шикәр белән су итеп эчәбез. Шул мүк чиясе температураны төшерә. Суык дигәндә бик тә файдалы. Бик инде аның файдалы үзенчәлекләре бик күп. Витаминнарга бик бай. Июньнең ахырыннан без урманга йөри башлыйбыз. Башта инде земляника йып китәбез. Земляника йып башлыйбыз, урманга йөрергә, аман көн дә урман, черникага йөрибез. Кара җиләк дип атыйбыз. Черника инде бик тә менә витаминнарга бик бай диләр. Ул күз зрениесе өчен, особенно күзгә яхшы диләр инде. Урманга йөрсәң, менә бүген бардык, урман буйлап йөрибез. Менә сезгә хәзер сез арыгансыздыр да йөрергә кыен дисездер. Без бер дә менә шулай өйрәнеп калдык микән? Бүген кыен арып кайттык. Иртә торсак, без тагын свежий кеше булып торабыз. Безне урманга барасы килеп тора. Ник дисәң, менә шул урманның һавасы, урманның табигате үзе бер көч бирә. Әйе, яшермибез. Ардык, талдык, юешләндек, әмма табигатьтән алган ниндидер көч безгә бу хакта әйтергә түгел, уйларга да ирек бирмәде. Ничек кенә тырышсам да мин мүк чиясен берәм-сәрәм генә таптым. Шулай да ярты чиләк җыйдым. Бу матурлыкны һәм бик файдалы мүк чиясен монда яшәүче халык кар төшкәнче, һәрхәлдә кул ишегәнче җыя икән. Әлеге урын җыелы күл, ягъни Чияле күл дип атала икән. Безнең авыл ризыклы урында урнашкан ди мондагы халык. Сазлыгында чияләр чәчелеп үссә, күлләрендә балык үрчи. Безнең якларда менә фидил дигән аңлык белән балык ушлыйлар. Кыртан ыргытып. Менә монда грузиласы бар. Икенче якка, икенче агачына алабыз без казык диләр бездә, менә агач. Аны biz bəyliyimiz fidiliyə, hatta fidilinin bunlar mənə qanadı deyilər. Yağası. Mənə balıq şunda gelip, şunu boylap fidilinin içine girip gider. İyi sonu balık kanın içinden geri çıkarılmıyor. Mənə bunda основной bizim taban. Шулай итеп, без мүк чиясе дә җыйдык, балык та тоттык. Бәлеш кенә пешерәсе калды. Безнең төмәндә бик яратып без балык бәлеш пешерәбез. Хәзер мин сезгә аның ничек пешерәсен күрсәтәм. Моның өчен безгә тышлыгы өчен кирәк 10 эретелгән май или маргарин, сөт, 100 грамм су, 2 йомыртка, чупра һәм туз. Ә эшлеге өчен кирәк бер зур балык. Балык аталамаксын. 2 суган, туз, порос.
Ең бірінші қамырны әзірлейбіз, 30-40 минутқа көптірерге отсабыз. Қамырыбыз көтерілгенше балықны сүйектен айырабыз. Жеңілірек еріген балық болса. Міне біз балығымызды тез тарттық, енді соған тұрайбыз. Енді астын майланған табаға салабыз. Қазір енді бұны үстін ейбіз. Әзір бәлішінің үстін енді йомыртқа білін сүртәбіз. Шулай моторрақ бола. Қазір енді бәлісіміз болды. Біз аны 20 минут тұрғысабыз. Соң 1 сағат 20 минутқа мешқа тығабыз. Балық бәлішіміз әзір. Енді ешенлікте саулықта әшірге яссын. Бәғітлі болығыз. Төмен өлкәсен бик яратып китәбез, тик озакка түгел. Әле аларның бик күп әйтелмәгән сүзләре, матур гамәлләре бар. Без барыбыз да бер түгәрәктә, шунсы куанычлы. Халкының сулышын, рухын тою бәхетле мизгелләрнең берсе. Аның үзенә генә хас гореф-гадәтләре, уеннары, моңы бар. Алар мәңгелек. Чөнки ул бердәм, аның үткән һәм үтәчәк юлы якты.